культурного центра города Москвы. Ну а сейчас наша заключительная песня, называется она «Минарет». Москва наш очень дружелюбный, межконфессиональный город, и мы рады, что сегодня на этой площадке во все праздники было очень много национальностей. И все мы празднуем сегодня праздник День народного единства. С праздником! Манара син утырдым, ничә еллар нур булып, сине кисеп төшерделәр, йөрделәр хур булып. Эй, Манара, үзеңне кем кискәненә белмәдең, бер Ходайдан өмер булып, нигә телгә килмәдең. Манара, исемеңне бигрәк матур кушканнар, әгәр телгә килгән булсаң, куркыр иде дошманнар. Эй, Манара, син утырдың мөэминнәргә билгегә, сине кисеп төшергәннәр, хур булдылар мәңгегә. Эй, Манара, син булмагач, яңгыр яумый күкрәп, сине кисеп төшергәндә, җирләр торды тетрәп. Эй, Манара, күтәрелдең, күрде сине мөэминнәр, йөрик анда кыйлык гамәл, сакласыннар күңелләр. Эй, Манара, күтәрелдең, сине мөэминнәр, йөрик анда кыйлык гамәл, сакласыннар күңелләр. Манара, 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 Манара.
Спасибо большое. На этом наше выступление закончено, но праздник продолжается. Ансамбль Медина. Спасибо, до новых встреч. Всего доброго.